Ул ничек булган инде? Шул Марат тәкъдим итте инде Ринат абыйга, менә шул бәлки менә композитор, менә бер егет бар инде шул. Ринат абый белә иде инде, менә шулай Марат аша менә ничектер ул мине чакырды да, бергә килеп сөйләштек тә, һәм минем аңа кадәр инде менә шул шәрык стилендә язылган шундый эксперименталь электроник композициялар ниндидер булган инде, чөнки менә шул ук Марат белән инде берничә эш ясаган идек шул перформативный теге бию өлкәсендә инде. Менә шунда музыка язган, менә тыңлаткан инде Ринат абыйга, ул ой, бу бик шәп инде, искитмәле, менә шундыйрак стильдә музыка кирәк булачак дип инде менә. Һәм менә спектакльдә булган композициялар инде алар яңа баштан язылган инде, ул теге инде әзер булган көйләр түгел, яңадан теге махсус шул материалга, спектакльгә язылган яңа композициялар. Гомумән, әлбәттә, әсәр үзе бик зур шундый инде дөнья, әлбәттә, бик күп материал бирә үзе әсәр. Инде шул музыкаль фантазиялар өчен шул материалны бирүче, шул әсәрне укып чыгу һәм аңа кадәр бер ел элек мин Томас Манның «Иосиф и его братья» китабын укыган идем. Ул бик нык йогынты калдырган шул инде. Менә шул материал ничектер инде основа. Шул основаны бирүче, менә шул инде әсәр, һәм Томас Манның версиясы ул ничектер менә бик әдәби сәяхәткә теге чыккан кебек ниндидер, әллә нинди дөньяларны күреп, ниндидер күп миллион төрле фикерләр туплап, менә шулай укып, менә шул әсәр инде бирүче, шул илһам бирүче, менә шул произведение әсәр Томас Ман һәм Кулгали әсәре инде. Төрле шәрык музыка тыңлау. Заманча яңгырау ул инде яңалык түгел, әлбәттә. Ләкин монда инде күбрәк бераз бүтән төрле мәсьәлә килеп чыгадыр. Шул кулымнан ничек чыга, менә шулай, менә ничек әгәр бар икән музыка язучы кеше, аның үз стиле мәсәлән бар, һәм ул нинди тәкъдим бирә ала икән, менә һәм режиссер белән әгәр дә аларның шуның буенча диалог килеп чыга икән, менчә ул эшли ала менә шундый ысул. Чөнки менә электроник музыка турында инде теге махсус сөйләсәң, ул үзеннән үзе бик күп төрле палитр бирә инде, төсләр индер. Бу хакта инде әгәр уйлап карасаң, менә Хисязов әсәре кебек шундый ук анда инде менә безграничность бар инде. Музыка үзе тоже безграничный инде. Һәм хәзерге заманның музыка ясау ысуллары, мөмкинлекләре дә шундый безграничный, шиксез, һәм әгәр дә берәр нинди кечкенә генә фикер юлы тапсаң инде, шуннан китә, һәм ничектер ул менә шулай үзе килеп чыга инде. Ул ничектер бик иркен, шикләр юк иде. Бар ниндидер менә аның үз нияте, Ринат абыйның инде. Мин аны ничектер теге, үзем ничек уйлыйм, ничектер музыкаль яктан ничектер аңлый алдым дип уйлыйм, һәм инде һәрбер яңа композиция ничектер шул әсәрдән килеп, шул ниндидер Ринат абый белән сөйләшкән фикерләрдән бергә чыгып, шулай композицияны җибәрәм, ул әйтә, бик шәп, менә сәхнәдә ничектер. Язганда инде, әлбәттә, мин бит шул беләм, менә спектакль булачагын, шул сәхнәдә менә актерлар нәрсәдер эшләргә тиешләр,
ничектер хәрәкәтләнергә, аралашырга һәм алар өчен ниндидер, менә аларга булышар өчен, менә ничектер, менә шундый фикерләрдән чыгып, язган инде мин дим. Шуңа күрә композициясе, һәрбер шул музыканың эчтәге композицияларын ничектер кызык иде. Менә шуларны эшләргә инде. Гомумән, бөек әсәрләр алар һәр вакыт актуаль, әлбәттә. Бу әсәр үзе бик тирән, бик катлаулы, аның куерга үзе бер бик бөек хезмәт. Һәм татар театрында, һәм яшьләр театрында бу әсәрнең куелуы ниндидер йогынты, үз йогынтысын ничектер калдырыр дип уйлыйм, әлбәттә. Минемчә шулай.